Hukuk buzullarını kesету комиссиясы утырышында 4 mesele qaraldı. Утырыш район башкарма комитет жетекчиси Эмиль Галиев рейсегинде өтті. Профилактика она должна распространяться не только на лиц, которые подвержены склонности, скажем так, к правонарушениям, но и среди молодежи, профилактические работы, беседы и так далее. Мы с вами резонансно получили правонарушения вчера. Я думаю, что с учетом всех обстоятельств наша работа должна быть скоординирована в 2021 году. Жаза үтәтү инспекциясендә исәптә торганнар белән нинди эш алып барыла? Бу хакта Жаза үтәтү муниципаль ара инспекциясе башлыгы Андрей Иванов сөйләде. За 2020 год Узган ел җәмгыятьтән шикләнмичә инспекция аша 326 кеше узган. Җинаятьне башлыча ир-атлар кылады Андрей Иванов. Андрей Иванов билгеләп үтүенчә, җинаятьчелек артуның тагын бер сәбәбе хөкем ителгән затларның җәза үтәү урыннарыннан кайткач эшкә урнаша алмавы. Шулай ук җәмәгатьчелекнең әлеге затларга карата тискәре мөнәсәбәте. Если мы не будем работать, Эшкә урнаштыру буенча бергәләп эшләмәсәк, җинаять күрсәткече артачак ди Эмиль Галиев. Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы за информ баш редакторы Гөлнара Фияфанова район газеталары һәм җирле телевидение тарафыннан хукук бузуларын кисәтү субъектлары эшчәнлеген даими яктыртып баруны чыгышында видеосюжетлар һәм газета материаллары презентацияләре белән баетты. Комплексный подход к Зәйфаклары Новый Зай газеталары битләре, телевидение аша хукук бузуларын профилактикалау һәм сәламәт яшәү рәвеше алып бару характерындагы язмалар һәм сюжетлар дөнья күрә ди Гөлнара Фияфанова. Полиция башлыгы урынбасары Виталий Архипов әйтүенчә, 2020 елда 58 зат иректән мәхрүм итү урыннарыннан кайткан. Бүгенге көндә хөкемгә тартылган 188 кеше эчке эшләр бүлегендә исәптә тора. Алар белән профилактик эш алып барыла. Рәзимә Кашапова, Илия Казамарова, Зәй хәбәрләре.